Легендар Тахир Зөһрә мәхәббәте бүген Кәрим Тинчурин театрында. Без сезне премьерага чакырабыз. Biz yıl sayın bir spektakl çıkarabız Pushkin kartısı boyunca yaşlar için. Mında bit indi teması dağın onun ömürlük mehabbet. Bu mehabbet anı birevde sındıra da almay. Mehabbet arkasında iller bitken, yona şehirler kalkıp çıkan. Үз хисләрен өчен көрәшү, ул ватанга карау, патриотизм дигән туйгылар да бар бу әсәрдә. Әзерләнү авыр булды, чөнки монда безнең инде пластик хәрәкәтләрдә бик күп спектакль бездә. Шулай ук безнең монда сценический бой да бар. Без кылычлар белән сугышачакбыз. Мин бу рольгә бик рәхәтләнеп тотындым. Шуңа күрә бик рәхмәтле Зөлфәт Закировка, безнең режиссерыбызга. Минем героиням инде ул көчле рухлы, үзе бик яшь булуына карамастан, аның эчендә көчле рух бар. Искиткеч эмоциялар Тахир белән Зөһрә язмышы өчен борчылып яшәп утырдым. Бик көчле спектакль. Данный спектакль мне очень понравился. На сердце больно и тронул, да, за душу.